Рөстем Шахапов ансамбльдә яңа кеше. Сердәшкә аның җитәкчесе Сәмигулла Рәхмәтуллин чакыруы буенча килгән. Репертуарында нигездә Илһам Шакиров башкарган җырлар. Минем өчен Сердәш ул тагын бер зур гаилә. Сердәшне мин калдырмыйм бер качанда. Мен дальше алып барачакмын. Мин татар җырына, татар моңнарына гашыйк булып. Фәүзия Кәлимуллина исеме нурлатуларга яхшы таныш. Районда бер генә мәдәни чара да аңардан башка узмый. Фәүзиянең ныклап торып Сердәштә җырлый башлавына 2 еллап. Юбилей концертында ул җырлады да алып баручы вазифасында башкарды. Ансамбльгә йөрү инде беренчедән миңа күңел күтәренкелеге, шундый үземне башкача тоту мөмкинлеге бирсә, икенче яктан караганда ул минем өчен репетиция да бит әле. Чөнки шушы ансамбльдә җырлаган җырлардан соң нинди генә концертка чыгып бассам да үземне җиңел хис итәм. Чөнки мин инде сәхнәгә өйрәнгән, җырга өйрәнгән, тавыш формалашкан була. Концерт кем әйтмешли бер тонда узды. Сәхнәдән халык, шулай ук Салих Сәйдашев көенә язылган популяр җырлар яңгырады. Сүзләре һәм көйләре җирле авторларныкы булганнары да шактый иде. Кытлауларда күп булды. Прекрасный коллектив с прекрасной датой. И хочу сказать, что у вас все еще впереди. Мы таких юбилеев с вами отметим еще много-много. Сәхнәдә быел оешуына 45 ел тулачак ветеран хоры, 70+ категориясендә булган һәм яшьлек дәрте белән янучы ханымнар сердәшләргә сәхнәдән музыкаль сәлам юллады. Беренче юбилей ул аларның иҗатының башы, җырлыйслары алда әле, камилләшергә һәм бары алга барырга кирәк. Идти дальше и дальше. Сәхнәдә чыгыш ясаучылар өчен иң зур бүләк тамашачы алкышлавыдыр мөгаен. Без бу концертны давно көтеп алабыз бит инде. Давно. 10 еллык шундый бәйрәмнәре, менә молодецлар, шул 10 елда шуның хәтле успехларның карап торасың вот. Берсеннән-берсе яхшылана баралар. Шундый костюмнары прямо. Сердәшнең төп тоткасы билгеле инде аның җитәкчесе. Сердәшкә 10 ел. Моннан соң да шулай дәвам итсен иде. Насыйп булсын. Шулай алдагы көннәрдә дә шулай коллектив белән чыгышлар ясарга, йөрегә, уллар буйлап халыкны шатландырып, татар җыры яшәсен. Дальше булса Нурлы җирендә тагын да башка коллективлар булсын. Авылларда да ясарга буланы. Бүген Сердәш ансамблендә 19 җырчы. Коллектив районда оештырылган барлык чараларда да актив катнаша. Резида Гинеева, Алмаз Вафин, Гөлнәс Хәсәншина, Нурлат хәбәрләре.